Вот когда снимать будете, вот до сих пор сажайте и края уклона вот так по этим поднимите края. Жилек жемеш ağaçların утырту кичкенә генә аңлатмадан башланды. Аны бассейн янындагы территорияга агач утыртырга килгән ветераннар үткәрде. Üstülegim bile, şundi sözünü işittim men ki işe oturuş buldu Sovet'ten. Şundi merapriyatiyeler planировать geç. Ama обязательно kıraklarını hazırlap, bitip geldik. Обязательно üstülegim bile kilmiş kim tırtıp jirge tiyiş bizni. Biz yüzümüz alık kişilerini mobilize etterge obязаны. Менә дә яшьләр дә катнаша, Әйе. күңелле Как же birge yaşlar yanda yaşarıp gidersin. Акциядә район башкарма комитеты хезмәткәрләре шул исәптә район башлыгы Илһам Кашапов да катнашты. Барлыгы 16 агач утырттылар. Үсентеләр 2 еллык сортлы питомниктан алып кайтылган. Двухлетние яблони на различных, на карликовом в основном приводят, то есть высота этих деревьев будет 3,5 метра примерно. Буйлары якынча 3 метр ярым булачак. Төрле сортлар 2 тапкыр кабатланмыйлар. Иртә, уртача һәм соң өлгерә торган. Шулай грушаларда. Бассейн янында балалар бакчасы һәм мәктәп урнашкан. Шуңа күрә әлеге агачлар территорияны бизәп кенә тормаячак. Тиздән балаларга татлы җиләк җимешләр дә бирәчәкләр.